Тышканнар үзләрен монда хуҗа кебек хис итәләр. Гайнуллин урамындагы 18-нче йортта яшәүчеләр кимерүчеләр белән бергә көн күрергә мәҗбүр. Рәхилә Рәхмәтуллина әйтүенчә, әлеге җанварлар кечкенә булса да шактый зыян салырга мөмкиннәр. Менә күрдем инде шунда перегородкадан, наверное, загороженный который турбаты есть. Менә шуннан чыккандыр ул. Хатын-кыз фикеренчә, тышканнар рөхсәтсез төзелгән кладовкаларда яши. Кешеләр анда иске җиһазлар, яшелчәләр саклый. Кимерүчеләр үрчер өчен менә дигән урын. Бирегә белгечләр керә алмый, чөнки бу халыкның шәхси малы булып санала. Безнең оешма килешү нигезендә гомуми файдалану урыннарында кимерүчеләргә каршы эшкәртү аена 2 тапкыр башкара. Кимерүчеләр саны арткан чакта эшкәртү 5 тапкырга арта. Әлге йорт кыр янында урнашкан, кимерүчеләр нәкъ шуннан килгән дигән ихтимал бар. Рөхсәтсез төзелгән кладовкалар алар өчен җылы һәм ризыкка бай урын булып тора.